Бұл неде қияфат деп меңа уақытында біздің комплекстағы бір абзый мен жүгіріп берген едім. Паркта менде енді шортылар, жай күні іссіда шорта, шunu bilen шауып бердім, жүгіріп бердім. Бұл мені көрді да, бұл неде қияфат. Міне жамағат мен яңағына орыс тілінде 10 минутлық видео жасаған едім. Анда Дебаркадер деген бар кибітінен. Шунда екі кіші тұра, бірсі исірік яқшығына ятты, хатта Дебаркадерға отырды. Үшіде алмышы ятты, екіншісі янында тұра, қарапшынарға бәлкі достыдыр анын. Шуңа көре искә түшті да, мен шул орыс тілінде шығарған видеоны бір үзігін кетіресім келеді, тәржеме етіп. Әлі екі кіші қайтып келеді, исірікті. Бірсі дивардан үрмәләп, дивар бойында стена орысша үрмәләпті. Екіншісі де дүрт аяқлап қайтып келеді. Дүрт аяқлап қайтып келген тігінерден сұрайды. Жоқ, тігі диварға қоллары білен таянып, шул келгені сұрайды. Сен мені құрмет етесің ме деген? Тігі дүрт аяқлар деп айтса да бұлайынды. Дүрт аяқлап қайтып келгені айта жауап бере. Мен сен білен мен сені құрмет етмейм, мен сен білен сұқланам қатта де. Шулай. Сен мені құрмет етесің десем, мен сені сұқланам де қатта. Шун кібік, міне бірісі анда екіншісі білен сұқлана. Шул айтқандадыр, мен сені білен сұқланам деп. Шул не ятты, сузылып Дебаркадерға. Шунды салқында, міне шуны ішкәнлер. Міне шул еш көресің шундайны. Мен уақытында айтқан едім, әне тігінде базар янында бір абзый бейі, чечеткі бейі ұстағына аны видео қойған ем, әфәрин деп yazмайлар, күлген болалар. Ошы қарт башы білен неге дуракланып ері деп. Шынасы менің ашуым келді да, мен еді яза башладым. Исіріп аунап етқан кішіні астына сиіп етқан, құсып етқанны бірді күлмейлер, ашуланмайлар. Міне шул кіші шиста киім киген, ақ күлмәк, концертны қындейді менді. Әне моторғына киім үстінде шуны бейіп ята, кішілер ақша салалар. Ойлап тұрам, исірік кішіні бірді айтмейлер. Аны түшір мәселен. Мен уақытында көрген едім әлі. Мұнда да кибіт янында бір 100 грамм шәттірген бір бөлігі бар кибітінің, бөлігі. Шында бірсі тупсаға сузылып етқан. Мен аны фотоға түшіре башлаган едім. Ол yüzі көрінмеді. Екіншісі келіп меңа бәйленді, неге түшіресің деп. Мен айтам, сенің де ішің бар. Ол әлі урамда кетіп барған кіші міне. Қазанда мен 8 жылыны аэропортқа кетіп барам, оң жаққа бұрылып қарасам, анда бір кибітінің тупсасына сузылып етқан, штанлары түшкен, тігі гәуретлері көрініп тұра, шунан үстінен кіші атлап кибітке кіріп ерем. Мен айтам, бет Қазанда шетелден қонақлар келе. Мен мәселен Стамбул шәһәрінде нихатлы жүрдім, анда неше ел тапқыр барғаш бір гіне тек аз-маз ғана ішкен әзірек кішіні көрдім. Ол не? Біздің кіші мәселен Қазанны қазір дүнияда таныла башлады. Анда қонақлар көп келе, алар көре. Анда бит түрлі кішілер бар. Енді дос болса алар енді ихтибар да етмей, біраз күннәшкен, яратмаған болсалар, интернетқа тұталар да қоялар. Шуны міне мен сөйлеп кеткен едім, бір абзыны кибіт янында мен шул тігі спорт шұғылланып, шунда жай күні іссіде шорты киіп, біздің паркта жүгіріп қайттым. Ол қайтып келгенде мені көрді да, шул бәйленді меңа. Бұл неде қияфат. Шунан соң бір уақыт ұзғаш, мен кибітке кірсем, аны кассада тұтқанлар,
Ул бір екі шиша арақ урлаган шуннан. Анда мені біләләр, мен газетта сәудәне алып барғаш, шуңа күрә директор шунда тора. Инде полиция шақырға оңайсызланып, аны қуштылар, тик сатып алырға шул шишаларны. Инде шул кеше, миңа айткан кеше, бу нинди қияфәт, бу нинди қияфәтің инде, нәрсә дип миңа бәйләнгән. Үзе исерек кибеткә кереп арақ урла бери. Менә җәмәгать, безнең халкыбыз шундый. Әле бит әйтәм бит мин, ураза вакытны шәһәрнең салкын булды, бер икенче төбәгенә барган идем. Анда кирсәм, йылыны дип юлда булай гына урамнан киреп тик üşümәскә, нәрсә инде ки анда бит кибеттә йылырак бит кирсәң, кирдем дә торам шунда йылынып, шунда ике кеше кирде дә, минемчә татарлар аракы алып яталар. Мин аларга әйттем, изге эш эшлисез икән ди, әйтәм, изге айда, Рамазан айында изге эшләр эшлисез икән дидем. Алар өндәмичә чыгып киттеләр. Бу кибетче, бәлки шул татардыр. Миңа әйтә кибетче, бу әл нәрсә ди? Андан алдына бер әби килгән иде ди. Менә аракка җитмәгән иде. Аракка җитмәгән акчасы миннән ди таләп итә, бир миңа өстәп бирде. Мин бирмәгәч, сукрана башлады. Син ди Рамазан айында менә сиңа миңа ярдәм итәсең килми, гынах ул сиңа гынах дип. Күрдегезме ничек кеше үзгәргән менә? Ничек инде ул? Урысча әйтмешли, десятилетия советской власти не прошли даром. Ул вакытта бер мезгил хатта булган, аракка кешене өйрәтеп, ул вакытта кибеткә барса бер нәрсә юк. Алар шул карагыз, большая жизнь дигән, анда мәсәлән эшлиләр алар, шахтерлар, күп акча алалар. Сатып ала торган бер нәрсә юк. Аларга шул тик чайный дип атыйлар, шунда кирип эшеп кенә утыралар, акчаны туздырып. Эшкән кеше белән идарә итәргә җиңел булган ул Советлар Союзында. Шуңа күрә ул килеп миңа фатир биреп дип таләп итеп ачулана башласа, аны шул ук син эшеп бирисең дип тоталар аны. Профсоюзның собрание кайдамы җыелышта эшкертәләр, әллә нәрсә эшлиләр. Менә шулай була ул. Ул вакытта инде аңлап була. Менә бу вакытта инде нәрсә инде кешене ул яман гадәт сакланып бара. Мин әле айрым сөйләгән идем авылда. Бездә шул урыс әйтәдер, подлинный интернационал ди. Бездә шул вакытында подлинный интернационал булды. Анда инде татарымы, казагымы, урысымы, кемме карамастан бәрі дә тик эшеп кенә йөрделәр. Бер пешән алып кайтса, бер шиша куй ярты. Кич белән дә йөриләр, бәйләнеп әбиләрнең утын күрсәләр, шакылдатып тәрәзәсенә бирәле бер шиша, бирәле бер ярты дип гел тенкәләренә тия иде. Мин әни мәрхүм әйтәдер, китап белән утырсам, укып йокламыйчы. Ул миңа әйтә, балам, утны сүндер, хәзер килерләр аракы сорап ди. Менә шундый комендантский час инде үзенә калса булды шундый. Бер вакыт бу узгач тизрәк утны сүндереп ятырга кирәк, чөнки тиләнеп киләләр. Авылда шулай. Әле бездә алай түгел, бүтән авылның бүтән читеннән безнеке яшереп китергәнме, аздан-аздан шишаларны буш тапшырырга, анда татар ягында булган иде кибет кичкенә шуны кабул итә торган пункты. Авылыбызның бүтән читеннән люлька, мотоцикл люлькасына ике капчык шишалар тутырып алып киләләр иде. Шуңа мин барган идем төстүбәгә, ягъни Солилец күршә. Анда типографияда эшләгән кешеләр әйтә, Покровка пьяница дип. Миңа инде ул безнең авыл Покровка исемле. Ничектер уңайсызланып та калдым. Безнең кем инде үзен авылы турынан кешеде сөйләсә, хәтта район үзәгендә дә белеп торалар. Ничек халык бездә шул ни? Анда бездә нәрсә? Ул бит район үзәгендә, шәһәрдә мәсәлән, поморожный алып, туңдырма алып ашаса да, балаларына алса да, лимонад алса да бар. Бездә ул да булмады хәтта. Кибеттә шул бераз шул карамель бер нәрсә булгандыр.
башка бер нәрсә юк иде кибеттә. Шуңа күрә бәлки бераз бу сәбәпле дә бездә шулай халык ишкәндер. Бер кайсыдан карасаң, анда инде район үзәгендә барыбер күбрәк концертлар киләдер. Бездә концертлар да булмыйдыр. Бездә тик шул кино гына була иде. Менә шуны гына әйтәс килә, җәмәгать. Менә шуны урыс телендә әйткәнем. Берсе дә ачу килми, нигә исер кешегә. Шушында кеше биеп ята, хәзер дә бардыр әле бәлки. Кичә булган ул монда салкында биеп ятадыр. Ан белән сокланып әйтмиләр, менә афәрин син 80-га килгәнсең, үзеңне кулда тота беләсең, аракы эчеп аунап ятмыйсың, көрәшәсең биеп, яшьләр кебек дип. Бер дә кеше әйтми, әллә көнләшә, белмим сәбәбе ни. Сез бәлки беләсездер. Шуңа күрә сезгә мөмкин бирәм, язсагыз да була. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау йөрегез.